Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина Алгатова койбер темалар турында кыскача. Сату тыела, чалда карбыз һәм кавын белән рөхсәтсез сәүдә итүне ачыклау буенча рейдлар дәвам итә. Пациент гомере өчен 13 ай көрәштеләр. Хәзер пациент үзен ничек хәл итә? Сату тыела, Чаллыда карбыз һәм кавын белән рөхсәтсез сәүдә итүне ачыклау буенча рейд узды. Бакча культуралары Орловка буҗрасында сатылган ревизорлар, Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре, хокук саклау органнары һәм башка белгечләр булды. Тәртип бозучыларга нәрсә яный? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Результат их деятельности на дороге М7. Арбузы, наверное, уже, так сказать, испортились. Санкцияләнмәгән сәүдәне ачыклау буенча рейд Орловка буҗрасыннан башланды. Карбыз, кавын һәм помидор тиелгән автомобиль Казан проспектында тора. Сатучы имеш бу урында сатуны бер атна элек кенә башлаган һәм машина юлы буйлап сату тыелуы турында белмәгәнлеге турында ышандырырга тели. Товарлар сатуны ул рөхсәтсез алып барган. Первый раз они пришли без предупреждения, без ничего. Я даже не знаю, что сказать. Ладно, уже разбираемся. Хокук саклау органнары һәм Комсомол район администрациясе хезмәткәрләренә тикшерергә туры килде. Хәзер сатучыга 1000 сумнан 3000 сумга кадәр штраф һәм автомобильне эвакуацияләү яный. Машина штрафстоянкага юнәлтелгән. Монда сәүдә итү тыела, чөнки мондый палатка санитария нормаларын боза һәм Орловка буҗрасында комачаулыклар тудыра, ди территория оешмалары белән хезмәттәшлек бүлегенең баш белгече. Нарушения каждый год идут, буквально каждый день даже. Начиная с мая, как начинается сезон арбузов, и заканчивая, наверное, в конце октября. Вот где-то 6-7 месяцев, так сказать, они работают в неположенном месте. Тикшерүчеләр көн сайын административ хокук бузу турында беркетмәләр төзи. Быел урамда рөхсәтсез сәүдә итү буенча барлыгы шундый 347 беркетмә төзелгән. Администрация хезмәткәрләре әйтүенчә, легаль булмаган сату нокталары белән көрәш дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Пациент гомере өчен 13 ай көрәштеләр. Чаллының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары өчен могҗиза тудырды. Медикларның тәҗрибәле командасы 57 яшьлек пациентның күкрәк аортасын алмаштырды. Йөрәккә ясалма кан әйләнеше аппаратыннан башка тулы эшләрне 4 этапта башкардылар. Пациент хәзер үзен ничек хис итә? Хәбәрчебез белеште. В прошлом году в экстренном состоянии я поступил сюда. И мне сделали экстренную тяжелую сложную операцию. 57 яшьлек ир хастаханәгә критик хәлдә эләгә. Мамадышта яшәүче ирнең күкрәгендә авырту һәм пешерү билгеләре эш вакытында руль артында булганда барлыкка килә. Табиблар күкрәк аортасы аневризмасы диагнозын куя. При расслоении истинный канал в аорте, от которого, как правило, отходят многие жизненно важные органы, становится очень незначительным в диаметре. И, соответственно, вся кровь устремляется не в истинный канал, а в параллельный вложенный канал. Органы страдают от нехватки кровоснабжения. Организм пытается это как-то компенсировать повышением давления, потому что и почки, и внутренние органы, в том числе и головной мозг, начинают испытывать ишемию. Дәвалауга мультидисциплинар бригада кардиохирурглар, кан тамырлары хирурглары, рентген хирурглар һәм анестезиологлар кушыла. Йөрәккә ясалма кан әйләнеше аппаратыннан башка операцияны 4 этапта башкаралар. Спасибо врачам. Вытащили меня с того света. Пациентка кан йөришен торгызу өчен стенд-граф һәм 2 кан тамыры протезы куела. Все, адаптировали в истинный канал, пошло много крови, большой поток крови. Соответственно, органы, значит, такие как почка, кишечник, они начали в достаточном количестве начали кровоснабжаться, и организм компенсировался и стабилизировался уже на медикаментозной терапии, артериальное давление у него сейчас стабильное.
Kontrol tomografiya vaqtida tabiblar protezning qon o'tkazuvini oshiqli. Bu aortaning tag'in kengayuvini keltirgan mumkin. Ishga tajribali tabib Marat Sharifuddinov olina. Oshig'ish meditsina yordami xo'jaxonasining rentgen xirurgi 20 minut ishida yolg'on kanalni yoba. Маленький прокол диаметром буквально 1,5 миллиметра. Относительно быстрое, малотравматичное, пациент в сознании и быстрое восстановление. Hozirgi vaqtda Rinat Gilifanov o'zini yaxshi his etadi. Uyda ona xotini, 2 o'g'li ham yaratgan aniqlari kuti. Liliya Gatsina, Yangiliklar. Sho'lqon uzagida yil sayin 7000 ga yaqin donor qon topshira. Onun komponentlari onkologiya bilan og'riqchilarga, bola tug'diruvchilarga, jiddiy avariyalarda ziyon ko'rishlarga, yurakka operatsiya yasaganda talab etiladi. Kim donor bo'la ola ham bugungi kunda bigroq tanindi qonga ehtiyoj zo'r. Bu haqda oldagi minutlarda. Dmitriy Kirshin muhtavli donor ol student chog'indan 2002 yildan qon bilan bo'lishi, shundan beri umrlarini saqlab qolуда qatnasha, yishroq ul plazma topshira. Мужчинам вообще полезно обновлять кровь, а это плазму сдаешь, обновляются клетки, то есть органы восстанавливаются внутренние. Donorning yo'li registraturadan boshlana, onda onun ma'lumotlarini birdan federal programmada tekshiradilar. Ondan so'ng donor oldan tekshiruv laboratoriyasina o'za, onda onun barmog'idan qon olina. Bilgichlar qonning turkumini, rezus faktorini, gemoglobinni, eritrotsitlarni ham boshqa ko'rsatkichlarini belgilaydi. Первый раз я пришла 18 лет, меня не приняли кровь, сказали низкий гемоглобин. Потом я уже после 30 лет пришла еще раз. Шулай донорlar tромbotsitlar da topshira. Qonning bu komponentlari har avruga ayrim әзерләнә, chunki оның saqlanuv vaqti bek qisqa, 7 kungagina qadar. Ilmir Abduljanov tромbotsitlarni birinchi topqir topshira. У нас тем более сейчас неспокойные времена, я считаю, переживаю за наших ребят, думаю, что может как-то поможет им это. 18 yoshdan ulkanroq sog'-salomat bo'lgan har tilagan kishi donor bo'la ola. Qon topshiruvchining og'irligi 50 kilogramdan zo'rroq bo'lirga, plazma topshirgan ishroqda og'irlik 60 kilogramdan ortiq bo'lirga tegish. Shulay qonun bu protseduraga qarshi kelarli ko'rsatkichlari bo'lmasqa tegish. Masalan, infarkt, insult kechiruvlari, yukli xotin-qizlar ham boshqa tur og'riqlarga ega bo'luvchilar donor bo'la olmay. Мы обслуживаем город Набережные Челны и 9 прикрепленных районов. То есть это практически весь Закамский регион. Основные потребители у нас являются больница скорой медицинской помощи, 2-я горбольница, Елабужская ЦРБ, 5-я горбольница. Ну и также детство иногда берет и для рожениц, и даже для новорожденных детей. Bugun eng talab etilgani o'ngay ikinchi turkum qon deb bilgichlar. Qon uzagida saqlovda borlig'i 8,5 tonna plazma, 124 litr eritrotsitli komponentlar bor. Liliya Gatsina, Leysan Gabdurashidova, Artyom Kolisov, Yangiliklar. Ko'ngil radiosi ko'pdan kutilgan joyga diskoteka uyushtiradi. 9 iyul kechki soat 9da Sandalya plyaj klubida Islom Kalimulin, Zarina Hasanshina, Salovat Sharifulin, Firuza, Igor Dmitriyev shig'ish yasayishaqlari, bo'laklar, biyular, jurlar ham yaxshi kayf va'da etamiz. Bugun kechki soat 9da u bo'lashaq, 9da biz boshlaymiz ham tuni bo'yi jurlab biyib o'ynab chiqashamiz. Aliga ko'rkam motor sharada qatnashalar Zarina Hasanshina, Firuza, qatnasha Islom Kalimulin, Salovat Sharifulin, Igor Dmitriyev ham Islom Kalimulin qozonlar qizdirashaq bo'lgan sahnani keligiz o'kinmasiz 18 yoshdan. Bu sizga jikrasi so'nggi ma'lumotimiz edi. Men Liliya Gatsina sizning bilan sog' bo'lasham. Eson-emin bo'lasiz. Нет, доченька, я не буду накрывать большой стол. Колбаса вареная со сливками 99,90. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.